кеше, минем побочный җырчыларым юк. Анда бит инде хәзер җырлый, шушы, махсус кунаклар, шушы. Солянкага әйләнә дә кала инде ул шуның белән. Юк. Минем концертта миннән тыш бүтән беркем дә җырламый. Мине музыкантлар. Алар төр музыкантлар. Сергей Тихонов җырлый синде. Сергей Тихонов, алар төркем белән бергә җырлыйлар. Эксез матур кызларны. Аның да бер куплетын җырлыйлар да калганын зал җырлап бетерә. О анда күбесенчә инструменталка бара, ансы да. Сергей Тихонов урыс, Эльнур Кулахметов башкорт, Фәнзил Шарифуллин, Илшат Хисамуддинов татарлар, Хамза Истаити Палестинадан, Айсхана Якутиядан. Каян килеп эләктеләр алар? Махсус кастинг үткәрелдеме? Юк, кастинг җыям мин аларны, әйе. Ләкин бу теге менә минем төркемдә төрле милләт вәкилләре булсын әле дип принципиаль рәвештә эшләнгән эш түгел. Юк. Алар сәер, алар тәмле, алар миңа кызык, алар белән эшләү. Менә мәсәлән кастинг ясалык чыгып басалар. Мин консерваторияны бетердем. Миңа әйттеләр, синең киләчәгең зур дип әйттеләр. Бирегез миңа теләсә нинди нота, һәм мин сезгә менә уйнап күрсәтермен. Юк, туры килмисең. Шунда ук әйтәм, юк, туры килмисең, кызганыч. Миңа кирәк җан. Миңа кирәк Юсапа, әйдә эшләп карыйбыз, дигән әйбер кирәк миңа менә ишеннән чыгарып. Мәсәлән, Казан Нуры ансамбленең җитәкчесе Рәсим Ильясов сөйләшеп утырдык та, карале ди, этно-рок дип сөйлим бит инде. Мин әйтәм, миңа шундый кызык, мин белмим, минем күңелем нишләптер шунда далага тарта, менә бүре тавышлары. Карале ди, бер сәер генә бер кыз бар ди. Менә сиңа аның белән сөйләшеп карарга кирәк. Аны күп кеше аңламый, син аны аңларга тиешсең дип. Ул булып чыкты шушы Айсхана. Ул баштан читләшеп кенә, ул шаманка, аларның төпләре белән шаманнар, ул җәнлекләр, кошлар белән сөйләшә торган. Концерт беткәннән соң без аның белән бер 10-15 минут сөйләшмибез. Ул беркем белән дә сөйләшми. Миңа бик авыр ди, ул прям гыж-гыж сулап утыра. Мин бөтен энергетикамны биреп кирип китәм ди, халыкка ди. Миңа бик авыр ди. Әз генә үземне кулга алырга кирәк миңа ди. Аның белән сөйләштек. Аларның диннәре дә бүтән, аңа тормышка карашы да бүтән. Мин бик сәерлек минем өчен кичә концерт. Мин әзерләнеп беттем, утырам. Сезнең хәлләрегез әйбәтме дим, әйтәм, әйбәт. Чынлапмы дим, әйтәм, әйе. Урысча сөйләшәйин, урысчарак. Сезнең арагыздан киткән якын кешеләрегезнең рухлары йөри яныгызда ди. Сез сизмисез, мин сизәм һәм алар сезнең өчен борчылалар ди. Менә мин нәрсә диергә тиеш бу кешегә? Концерт башланырга 10-15 минут вакыт калды. Ул аларны мин күрәм ди. Менә миңа андый кешеләр белән эшләү кызык. Мин җылыга шундый мохтаҗ идем, арган иде. Йөрәк сагыштан күкрәгенә башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Мин җылыга шундый мохтаҗ идем, арган иде. Йөрәк сагыштан күкрәгенә башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Илсиянең икенче сулышы ачылды дип аны күп кенә кеше әйткәне бар. Ансын сизгәнең бармы? Кайчан башланды? Кеш өстәлдә эшлисе килә башлады. Кайсы вакытта? Бер 3 еллар элек тормышта булды бит инде монда хәлләр, вакыйгалар минем. Яңадан аны сөйләп утырасы килми. Миңа яшәргә кирәк. Кулда бала, мин Казан уртасында 2 метрлык ират баламны бер үзем үстерә торган хатын, ул миңа эшләргә кирәк. Ләкин яратмаган эш белән шөгыльләнә алмыйм. Мин яратмаган кеше белән сөйләшә алмыйм. Мин яратмаган эшне эшли алмыйм. Күпме генә акча бирәм дисәләр дә, күпме генә ялагайланып матур сүзләр сөйләп бирсәләр дә, мин яратмаган әйберне эшли алмыйм. Татар радиосы хитлары концертында 101 роза бүләк иттеләр. Әле узган көнне генә үзеңнән дә зуррак розалар бүләк иттеләр. Бу розаларны бүләк итүче кешеләр ул бер кеше микән? Розадан торган букет бүләк иттеләр. Бер кешеме ул? Берәр кайчан мин утырып сөйләрмен, яме. Менә син миңа вәгъдә әйткән идең, утырып сөйләшербез. Нәкъ хәзерге мизгел дип уйлыйм. Бармы ул бер вакыттан соң мин сиңа әйтермен. Син гадәттә вакыты җитте дип шалтыратырмын берәр көн. Бу булмас минем уйламыйча. Әйдә, без синең белән елга 3 тапкыр күрешәбез. Шунда да тагын күрешербез дисең. Ул бер кешеме? Синең мәхәббәтеңме? Или яисә синең артыңнан чаба торган кеше? Аңлыйм,
сиңа нидер мәгълүмат кирәк икәнен дә аңлыйм. Әйдә репетиция ясыйбыз, концерт башлый. Достар, шулай итеп, Илсиянең репетициясы ахырына якынлашты бугай. 100% хәзер миндә. Мин әзер әйе. Команда әзерме? Команда әзер. Миңа кайсы җирдә урын? Кая утырырга ярый? Монда урыннар юк, кызганычка әллә кашан сатылып беткән, урындыкка утыртам мин сине, брат. Ай, рәхмәт. Киттем урындык артыннан үзем. Илшат, Илсия нинди җитәкче ул? Андый җитәкчеләрне минем дөресен генә әйткәндә күргәнем юк. Ул җитәкче дә түгел, ул менә ничек дип әйтим исә, без дуслар, аның энекәшләре кебек, менә братлар кебек яшибез инде үзебезнең коллективта. Җитәкче буларак та, гомумән кеше буларак та Исия Бәдретдинова, Исия Каруна минем өчен ничек дип әйтим, шәхесләрнең берсе дип әйтсәм дә, дөрес булыр. Исия Бәдретдинова бөтен сәйттә яманмындай сорыйлар, шундый прям директкада язлар, Инстаграмда язлар, ничек ул ничек сезне тота дип. Мин әйтер идем, бик йомшак кеше, бик йомшак күңелле кеше, бик әйбәт кеше, бик справедливый кеше, үз сүзендә тора белгән кеше, үз сүзенең теге фикерләрен җиткерә белә торган кеше, безгә теге как җитәкче буларак как Шәп кеше. Шәп кеше, әйбәт кеше. Илсия бөтен биргән ашамлыкларны сиңа да бирәләр дип беләм. Ризыкларны, чәчәкләрне җыеп аламы яисә үзегездә калдырамы? Үзебез ашыйбыз. Без бит инде күренеп торадыр бит инде гәүдәдән ашарга яратабыз. Аллага шөкер, бергәләп җыелышып ашыйбыз. Хезмәт хакына килгәндә акчаны жәллиме яисә Юк, тышта акча жәлләсә бит андый бер юк бездә. Аллага шөкер, безгә рәхәт. Төрлечә була инде. Без үзебез теге шустрый егетләр инде, без теге ничек әйтим, ашарга бирсәләр анда кап карга можбыз, качып кына. Тебе нравится работать в этой команде? Очень даже нравится, очень хороший дружеский коллектив, все открытые люди, и я сразу влилась в эту команду. Ты шаманка, нам это рассказывала Илсия, это правда, да? Да, по роду моей, по линии моей мамы есть шаманы, но не то, что как бы говорят шаманы, это мужчины могут быть шаманами, а девушки больше удаганки. Вот по нашим так вот говорят. Илсия для вас не руководитель, для вас она, наверное, является другом, да? Да, естественно, просто друг. Мы друзья большие, за столько лет, естественно. А как руководитель команды, какая она руководитель? Но мягкий, конечно, человек, пожестче надо, вот поэтому взяли Гузель. Она справляется с этим, да? Гузель легко справляется со всеми нами. Я знаю, что вас приглашали в Москву, почему остались в этой команде? В Москве я был, и у Лозы я был, на студии должен был работать. Все равно, как говорится, был момент, когда можно было это сделать. Теперь наступил тот момент, когда этого не стоит делать. Я, наверное, отсюда уже больше никуда не поеду. Останусь здесь. Где родился, там пригодился. Илсия вам подарила путевку на море. Вы уже определились, когда вы поедете, когда будете отдыхать? И с кем? Тут немножко по-другому дело обстоит. Я сделаю немножко по-другому. Я эти деньги потрачу на студию. Все-таки Сергей Тихонов не поедет отдыхать. Нет, не поеду. Лучше я сделаю апгрейд на своей студии, я улучшу свой звук. А когда-нибудь поедете отдыхать? Поеду, конечно, на Каму. Тебе нравится работать в команде Илсии Бәдретдиновой? Пока это для меня что-нибудь новое, поэтому, конечно, нравится. Да. Там, через работу это познакомимся с людьми, как бы это отношения, делаем отношения, особенно как бы для иностранцев это очень нужно, конечно. Эмоцияларга берилдигиз, чәчәкләрне бүләк иттегез. Дулкынландыңыз индеме?
Дулкынландык, чөнки әтине бит инде ширлек килеш ничә ел үземнең колымда карадым дигәндәй. Бик яраттык. Илсияне на самом деле Илсия сөйләгәнчә малае кебек күрде. Дулкынландык инде, потому что яңа гына җирләдек. Күңел куша программасында Илсия Бәдретдинованың ничә костюм, ничә күлмәк әзерләнгән? 5 төрле костюм. Аларның тарихы бармы? Алар ниндиләр күрсәтәләр? Тарихы дип инде, менә мәсәлән, попса бүлеге. Бусын киеп чыгабыз, халык шанракка киеп чыгабыз. Монсы халык шанракка, әйме менә монсы. Илсия Бәдретдинова халык шанрак шушындый була. Бусы ретро җырлар җырлыйбыз. Менә бусы белән рок җырлыйбыз. Менә бусы этно-рок. Кайсы костюмнар махсус әлеге программага әзерләнгән? Һәрберсеме яисә Һәрберсе, мәсәлән, бу этно-рок, менә буны без модельер белән, Алина белән күпме эзләп, бу лама, бу натураль мех, аларны акка буятып, без белән мәш килеп йөрдек. Ну, юк, менә бу әйберләр тоже Казанда юк, без аларны Мәскәүдән заказ биреп кайтартып, буларны тоже заказ белән кайтты. Булары тоже мондый тукымалар юк Казанда, бу махсус эшләнелгән әйберләр. монда иң кыйбатлы костюм менә монсыдыр инде, әйме? Ничә сум? Юк, кирәкми бәясен әйтергә, чөнки кемдер өчен ул бик арзан бу. Аннары соң рәхәтләнеп сөйләшик. Кемдер өчен бу башка сыймаслык зур бәя булырга. Белмичә торсыннар. Илсия, гастрольне башлап җибәрдең. Татарстан буенча, Башкортстан буенча эшлисең. Бу аппаратурында җыеп китүләр, гомумән чыгымнар таләп итә. Мин синнән ничә сум дип әйтмим, аңлыйм, миллионлаган акчалар китә. Ләкин минустан чыктым инде хәзерге мизгелдә. Ул бит инде 1 ел буена җыелган әйбер түгел. Ул күп еллар буена җыелган. Мәсәлән, анда 3нче ел берсен алсаң, узган елны утлар алсаң, бу ел экран алсаң, менә шулай җыела. Чыгам әкрен генә. Беләсеңме? Бик күп акча эшлидер кебек тоела кырыйдан караганда җырчылар. Мин хәзер моны официаль рәвештә синең тапшыруыңа әйтәсе килә. Эшләгән акчаның 70-80%-ны хәтлек кирдән шунда ук китә. Кырыйдан караганда гына ансат кебек. Күңел куша программасы әле кайларда булырга тиеш? Кайсы якларда, кайсы өлкәләрдә? Башкортстаным башланмаган дирдек. Чаллы, Түбән Кама шул якларны гына эшләдек. Әле тулысынча хәтта башланмаганда. Әле Башкортстанымның яртысы ята. Әйтәм, яңадан 150 концерт планда тора әле ул язга кадәр. Илсия, синең өчен махсус рубрика әзерләдем. Гали абый гайбәте. Анда төрле газета, журналлардан мин гайбәтләр, имеш-мимешләр таптым. Син аларны хәзер укыячаксың һәм инде үзеңнең комментарийларны калдырачаксың. Илсия, барлыгы 4 гайбәт, 4 мәкаләдән исемнәр таптым, сүзләр таптым. Гомумән әйдә сайлап аласың. Һәрберсен алырга туры килә инде. Әйдә, мин Бөтенесен дә алырга туры килә. Әйдә, кычкырып укыйсың һәм инде комментарий. Илсия Бәдретдинованы яратып йөрүче бер бай ират Илсиягә внедорожник машина бүләк иткән икән. Хәзер Илсия концертларга группасыннан айрылып Toyota RAV4 дә җилдертә икән. Toyota RAV4-ны Илсия Бәдретдинова үзенең эшләгән акчасына сатып алды. Бу белмим инде шатлыккадырмы, кызганычка каршыдырмы, ләкин бу гайбәт. Ничә сум? Кыйбатмы ул хәзерге мизгелдә? 2. Илсия бик нык ябыккан, фигурасы матурайган, ләкин аның ябыгы диеталар нәтиҗәсендә түгел, начар авыру нәтиҗәсендә дип сөйлиләр. Начар авыруга кадәр барып җитмәдек, ләкин чынлап та диетада утырганым булмады. Бер вакытта да ябыктым, стресстан дип әйтәләр инде табиблар. Мин яттым, умыртка баганасы та әзгенә уйнап алды. Ну, 18 килограммга мин аярым 2 айда булып бетмәде, 18 килограммга ябыктым ул вакытта. Нәкъ шул вакытта син үзеңә көчтә җыеп алдың бугай, әйме? Ни эшлисең? Ни эшләргә кирәк? Мин кемгә кирәк? Менә минем балам кемгә кирәк һәм мин кемгә кирәк? Дуслар табылдымы? Дуслар булдымы янәшәңдә? Кемнәр иде алар? Күп булмагандыр. Юк, дуслар күп булмыйлар. Бар, минем ярдәм итүчеләрем күп булды. Башкортстаннан минем иптәш кызларым бар. Менә бүгенге көндә, мәсәлән, төркемемдә директор булып эшли торган Гүзәл Аликовна, ул дәрәҗәле урынын ташлап, өен ташлап, минем янга Казанга күчелгән кеше. Мин сине аякка бастырмыйча кайтып китмим. Илсия Бәдретдинованың Гүзәл исемле администраторы барлыкка килгән. Аларны һәр вакытта гел бергә күрергә була. Алар эштә генә бергә түгел, хәтта Илсия белән Гүзәл бергә торалар да дигән. Бу булган хәл, бу гәҗиттән табылган информация Зраюктан алган әйбер түгел. Аңладым, әнигә калганын да язып бетермәдең соң. Анда әле язалар, Илсия белән Гүзәл ир белән хатын кебек тора икән дип тә язалар.
Нәрсә син Анда шул ук нидә мәгънәдә бирелгән. Нигә язып бетермәдең калган? Бергә Ничек бар менә шулай исемен копировать итеп алдык. бер нәрсә, дус кызлар фатирда бергә яшиләр инде ул. Анда бөтенәй Сезнең арада мәхәббәт димәкче булалар инде, әйме? Шулай диң син турыга. Син гүзәл белән сез мәхәббәт дип яз. Мин әгәр дә берәр ират кешене алган булсам директор иттереп, аның белән йөри дип сөйләгән булырлар иде. Монда инде хәзер аптырагачтан хатын-кыз аның белән дә яши дип, аның белән дә мәхәббәт дип сөйлиләр. Бер нәрсә дә әйтә алмыйм инде. Бу көлке. Бу минем өчен бик көлке. Илсия Бәдретдинованы маска киюдә гаеплиләр. Илсияны хәзер тамашачы ярата, ләкин тамашачылар арасында чынлыкта Илсия андый түгел, ул усал, ул сәхнәдә генә яхшы булып күренергә тырыша дигән фикер белдергән тамашачылар да бар дигән. Эй, Алла мин. Монсы турында сөйләшергә яраталар инде. Инде. Менә минем нинди икәнне минем дуслардан, танышлардан сөйләгез. Менә юк, Дамир, мин әйбәт дип сөйләп утыра алмыйм бит инде. Менә ничек бар шулай инде, яме? Башкалардан сора. Шул йөрәктә сиңа урын, бергәләп янсак кына, тау кадәрле горурлыкны, диңгез чаклы кирәлекне, дала кадәр тиләлекне, күтәрә алсаң гына. Шул йөрәктә сиңа урын, бергәләп янсак кына, тау кадәрле горурлыкны, диңгез чаклы кирәлекне, дала кадәр тиләлекне, күтәрә алсаң гына. Инстаграмга улыңны чыгарасың, Нариманны күрәбез, ләкин мин беләм, син миңа сөйләгән идең, Нариман фотоларны чыгарганды яратмый. Һаман да шулай мәле. О, яратмый, ул хәзер инде 16 яшь булабыз бит инде. Шундый яше бик авыр кабул итә, яратмый фотографиялар куйганны. Берәме талашып битеп куябыз. Ләкин куясың. Куям, рөхсәт, юк, баштан куям да, аннарсын тигеп сөйләнеп керәм инде, улым, гафу ит инде, мин куйдым бит инде. Аннар үпкәли дә инде ул, әйткәләшәбез дә, тынычлана инде ул, бик сирәк. Илфак Шәваповның копиясы дип әйтәләр. Ул тышлыкта күренә, йөзендә сизелә, ә менә характер, халкы буенча Гел, Дамир, аңлатып бетергесез. Бөтенәй, үзенә бер айрым планета кешесе ул. Аны бер әйтеп булмый. Менә аның үз кырыгы кырык, үзенекен сөйли торган, бөтен системага каршы бара торган ул. Шундый. Менә ул утыра, миңа мәктәпнең укыту системасы ошамый ди, миңа аларның форма кидергә мәҗбүр иткәннәре ошамый ди. Минем галстук тагасым килми, костюм тагасы килми. Минем менә джинсы белән футболкадан йөрисем килә. Мин шулай үземне яхшы хис итәм, менә шундый әйберләр белән йөри ул мәктәптә. Менә бүтән төрле була. Бүген концертыңны карарга килдеңме? Нәрсә эшләп бирә? Кайларда? Әй малай. Малай лагерьда. Кая? Режиссурага укый, Мәскәүләр килеп укыталар, менә бу Бондарчуклар ниләр килеп укыта торган бер матурна лагеребез бар. Шунда китте. Көзге каникулларга чыкты да, төшереп куйдым, аларның Казан читендә үзләренең базалары бар. Үзең лагерьга илтеп куйгансың. Ләкин әле иҗатка тартылмаса ярар иде. Иҗат юлы белән китмәсә ярар иде дигән идең. Тыеп булмый бит. Юк, барыбер үзенекен эшли. Туган көннән нәрсә бүләк итәргә дип, әни миңа акча кирәк диде, барып гитара алып кайткан. Юк, кан барыбер үзенекен чыгара, миннән генә торамый инде ул. Булмады. Менә бөтен җаным, тәнем белән теләмәгән идем иҗатка керүен. Юк. Менә хәзерге мизгелдә синең уңышларыңа күреп Зәйнәп апа турында сөйлисең, Зәйнәп әби нәрсә дияр иде икән? Анда шок көнчек тәки үзенекен эшләгән икән дигән булыр иде, әби. Сезгә дә мөмкин иде микән? Әйе. Нәрсә өчен? Җибегән чаклар була, елаган чаклар була. Арышайды. Җылама кеше алдында чукынчы канны сыйга айтасың, дия иде әби. Күрсәтмә беткән бу дип уйламасыннар, куак артыннан душманнарың беткәнеңне көтеп торалар, дия иде. Белдеңме? Безнең өйдә еларга да ярамый иде, көләргә дә ярамый иде. Кычкырып көлсәң, әби килеп сыртка кундыра иде, берне бәхетеңне куркытасың, кыткылдап утырмас чукынчы. Еларга да ярамый. Еларга туры килә. Елаганда килә иде, әйтәйнестә. Бала усыгып утырасың, авырмы? Молодец, авыр булгач димәк каядыр менәсең. Менә төшкәндә җиңел булыр, яме, бәтәп төшерсең, мәтәләп җиңел булыр. Авыр икән, димәк әле менәсең, дия. Минем уйламыйча безнең тамашачылар Зәйнәп апа турында, Зәйнәп әби турында бик күп беләләр, әйме? Минем үземнең хыялым бар, берәр качан
вакыт күбрәк булгачтан әби Зәйнәп әби сүзләре дигән берәр китапта чыгарасы килә. Алар бик күп. Мин укып утырам менә бу тиге Амар Хаямнар башкаларын. Мен әйтәм, безнең Зәйнәп әби моны үзебезнең авыл теле белән әллә качан шәпәп куйган иде инде матур иттереп. Безгә аңлаешлы телдә иттереп. Эсе розалар турында сорамыйм. Ләкин менә дөнья куасың, тик тормыйсың, үзең генә кешеләрең якын кешеләрең бар, ләкин вакыты килеп җитеп, үзеңнең кешеңне очратып кияүгә чыгарга әзермесин? Мин беләм, син әле кызны алып кайтырга телисең бит. Әзермесин? Әлбәттә. Нормаль хатын-кыз барысы да кияүгә чыгарга да, бала табырга да кыяланадыр инде ул. Минем уйлавымча. Әлбәттә әзер. Юк бит. Ни өчен юк? Алар яныңда менә. Алдарга ярамый, алар киләләр. Киләләр дә матур итеп сүз катып карыйлар да, ошап торып кайтып китәләр хатыннары янына. Миңа дигәне юк бит әле менә. Булса, очраса, син әзер. Ходай насыйп иткән булса, әлбәттә. Эсе инде синең белән аралаштык. Кыска вакыт эчендә күпме информация алдым. Синең турында бүлештең. Гомумән хәзер безнең тамашачыларга мөрәҗәгать итсәң була. Рәхимет. Аралашабыз бит инде күп менә авылларга йөрибез һәм концертлар белән дип әйтик инде йөрибез, аралашабыз. Хайран калам, ниндидер тиге вак әйберләрдә казынып, кеше сөйләп, тормышка зарланып яши торган халыкка хайран калам. Тормыш шундый матур. Һәрбер көннең рәхәтен күреп, һәрбер мизгелнең тәмен туеп, соңгы көн яшәгәндә иттереп яши белергә кирәктер дип уйлыйм мин. Бүгенге көндә үз аякларына атлап чыгарга хыялланып яткан гарипләр бар арабызда. Матурлыкны күрергә интегеп яшәгән сукырлар бар. Тумыштан ширле булып, гарип булып туганнар. Бер көндә бөтен гаиләсен күмеп бетергән кешеләр бар. Бик авыр хәлдә калган кешеләр бар. Менә аларга ничек яшәргә кирәк? Хайран калам, матур, елмаеп яшәргә, рәхәтләнеп яшәргә. Кеше гайбәте сүләп түгел, үз тормышыңны кайгыртып яшәргә кирәк. Менә минем кебек. Дуслар, Исия белән аралаштык. Сезгә матур киңәшләрне бирде. Хәзер инде без саубуллашсак та була. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока.